Төзелгән концерт программасы. Җырладым, бик төрлечә җырладым. Ирату ичәнди ибгиркахан сунтя дилки дастан. Менә шушыларны кадәр җырладым. Бу гарәпме, индийский? Индийский. Индийский җыр. Кытайча җырладың әле син анда, әйеме? Кытай бит ул җүнсезләр, җүнсез әйтерләр. Җүнсез әйтмисләр, ул бер инде хәзер ана Comedy Club-та ниләр генә әйтмиләр. Бу бит синең оятсыз сүз түгел, кытай сүзе. Кытай сүзе. Конечно. Чаңли та ци ди хуя лә лә тия пиау. Сең ван син та хуй ши йон ти тон шang яу. Хэппин Мао Цзэдун, Хэппин Мао Цзэдун. Калганы җырлап бетерәсе килми. Афәрин. Шуннан соң кабат җырлатмадылар бугай сине. Менә шуның өчен проверять иттеләр инде соңыннан. Алар бит укый да укый бит. Алар да бит, алар да яхшы сүз түгел бит ул. Алар да шулай да, шулай да татар халкы җыгыла-егыла көлделәр бит дуракай. Мехетаным ген, мехетаным ген, мехетаным ген, мехетаным ген, мехетаным ген. Ой, ломер зих фрейн шат, лышат, зидрейт зих ви адрейдл, ой, шпиль, авиват фарен хоссон сад. Ай-яй, ай-яй, ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Мехетоном найном алле, аттанцлейнайном гешвинд, ой, ой, на-ди-на-на-на-ла-ла, а-ла-ла-ли-ла-ла-ла-ла-ла дисәң дә ярый анысына инде. Менә рус. Русны үлеп яратам. Дөрес әйтимме? Урыс җырларын яратуымны. Мин аны бала вакыттан ук яраттым урыс җырларын. Русланны тыңлап үстем мин. Отзовись, отзовись, хоть письмом, хоть звонком. Где же ты, где же ты, человек с рюкзаком? Белым снегом замело, запуржило, занесло. Все тропинки, все пути позади. Белым снегом замело, запуржило, занесло. Все тропинки, все пути позади. Менә хәзерге концертларда җырлыйм русча. Урыслар рәхәтләнеп аяк тибә-тибә чабалар. Менә урыс зрительне, урыс совхозларына йөрдем әле. Тукай районында. Совхозның 70 проценты урыс. Һәрберсе рәхмәт, спасибо, так хорошо поете. Как ваш голос, и, ой, замечательный голос. Хотя ди татарча вы поете очень, мы, если без аңламасак ди, телен ди, музыканы аңлыйбыз ди. Шундый матур тавышыгыз ди, шундый низкий тавышларыгыз дип. Ике кызыңны тәрбияләп үстергән кеше. Инде оныкларыңны да инде син дөресен генә әйткәндә, синең ярдәмеңнән башка яши дә алмаслар иде, бәлки, име, оныкларыңа да син ярдәм итәсең, балаларыңа да ярдәм итәсең. Итәм, итәм. Апаңның ятимнәренә дә ярдәм иттең. Шөкер, инде хәзер син аларның барысын да эшләп бетердең. Халкы каршында да бурычны үтәде Әлфия Авзалова. Үзем өчен яшәмәдем бит әле. Җырлыйсы җырларым бар. Әле халкыма әйтәсе сүзләрем бар. Әйтәсе сүзләрем бик күп әле. Бу араларда мин үзем болай авырып та киттем, авырып та киттем. Авырмас кеше булмас, ансы терелербез. Шуңа карамастан, һаман яңа җырлар, Һаман яңалыкны эзлим, һаман эзлим, һаман эзләнәм, табам. Һаман әзерлим. Халкыма, Казаныма, Алла бирса, бик зур яхшы программаны әзерләп, көзге байлыкларны җыеп, шушы 97 нче елда, Алла бирса, көзге байлыкта Казан халкыма матур концертларымны бирермен димен, Алла бирса, каен. Җыр әле үлүне уйламыйм да. Мине үстергән әниемнең бертуган апасы үстергән әбиебез бит, Аллага шөкер бит, теге вакыт әйттем бит, төрмәдә утырды, дүрт кило бодай урлаган өчен колхозда элек утырталар ие бит инде сугыш вакытында. Ул бит кайтты, минем балаларымны карап үстерде. Балаларым карап үстерде. Миңа җиңел, әгәр дә миңа шушы апам булмаса, әниемнең апасы булмаса, мин шушындый дәрәҗәгә дә бәлки күтәрелмәс идем. Шулкадәр ике газиз баламны карап үстереп, аякка бастырып, аннан вафат булды инде әбием инде. Авыр туфрагы җиңел булсын. Җиңел булсын, рәхәттә яшәттем. Акчаны алдым, менә Зыракай. Без Зыракай дибез. Зырак апай дигән. Зырак апаны Зыракай дибез. Жюри, менә жюри чәчеп җибәргән булам инде аның акчасы да әллә ни юк инде ул вакытта бит инде. Эй, акча өстенә ята, җыгыла. Шуларны жюри түккән булам. Бу кемгә дигән булып, алып кайтып бирәм аңа, әбиемә. Урыны җәннәттә булсын. Әйе, җәннәттә булсын. Мин бер җырың турында фәлсәфә куертмакчы булам бүген. Шахта көе турында. Әйе. Шахтаны барыбыз да җырлап үстек. Уйныйбыз гармунда. Бик күп кешеләр башкара инде аны. Барсы да матур җырлый. Әлфия Авзалова башкаруында шахта башкачарак яңгырый. Син октавага төшәсең. Җырлап торганда октавага төшәсең икенче өлешендә. Менә бу октавага аска төшү бер генә җырчыда да юк. Бу октавага аска төшүне Әлфия Абзалова табышымы, халыкта шулай җырланамы сезнең якта? Әллә берәр остазың Әлфия шушылай җырлап кара әле дип әйттеме? Бер вакытта да миңа беркем дә Әлфия син шушылай җырлап кара әле дип әйтмәде. Менә без бит инде филармониядә репетицияләр ясыйбыз бит инде. Баянчы белән ясыйсың, туктале мин әйтәм. Оригинальность табасы килә. Бөтен кеше җырлый. Шахтаны. Бик матур җырлыйлар. Бик матур, ошый миңа. Ошаса да, аларча аларны аларныкы кебек итәсем килмичә, үземнең тавышымның иркен иркен булуын сизеп, Туктале, мин әйтәм, менә болайрак итеп, болайрак итеп җырлыйм әле, дидем. Эй, бик матур булып чыкты да ул. Кайсы кайта, кайсы шунда шахта җир астына калып үләләр. Семьялары җылый, туган-тумачалар җылый шулай. Менә шушы, шушындый, шушы хәлләрне күз алдына китереп җырлыйм. Чиктән ашса чакыртырсың Донбасска. Дөрес әйткән. Әйе. Менә Зәлфия Авзалова турында мәзәкләр бармы? Минем турыдагы гайбәт күтәрә торган түгел, мәзәкләре дә. Гайбәтле дә. Гайбәте дә гомер буе. Син боларга ничек карыйсың? Ачуың киләме, әллә кем әйтмешли, кул селтисеңме? Юк. Элегрәк, шәп кенә элегрәк, моннан бер 10 ел элекләрен сөйләгәннәре артык. Мин бит өскә каты начар гайбәтләр тагалар бит. Ай, авырые. Да бер только 2 сәгатькә барадыр шул ашуым. Аннан соң мин әйтәм, пусть говорят, мин әйтәм урысча. Әйткән була, үземә үзем тынычландырам, рәхәтләнеп, җырлый-җырлый өемә кайтам рәхәтләнеп. Нинди генә сүзләр ишетсәм дә, мине нинди генә гайбәтләр белән мине җиңәргә тырышсалар да, кешелектән бәлки чыгып китәр, бәлки ул кайтып китәр ул шул ук Актанышка дип тә уйлаганнардыр да. Ну, Әлфия Абзалова пешек сагыз кебек береккән инде искусствога. Син шушы сүзне әйтә аласыңмы хәзер үзең? Яхшы ат кыңгыраулы була ул. Яхшы ат кыңгыраулы була, кыңгыраулы булдым. Һаман кыңгырау шалтырый. Һаман шалтырый әле. Һаман шалтырап тора. Минемчә, мәшһүрләр турында гына мәзәк чыгаралар. Мәшһүр булмаган кеше турында мәзәк чыгарып булмый. Юк. Шуңа күрә мин болай дип уйлыйм. Телгә дә алмыйлар. Әйе. Шуңа күрә исе китмәскә тиеш. Илһам да шулай бит. Илһам да шулай. Илһам нәрсәдер әйткән иде бугай әле. Илһам миңа нәрсә? Мин әйтәм, Илһам, мин әйтәм, нинди гайбәтләр сөйлиләр минем турыда, мин әйтәм әле. Бик җыласым килде, кайтып киләм әле. Батыев чакырды, мин әйтәм. Нәрсә җылыйсың? Дуры, дим мин әйтәм. Әнә мин син эчкәнсең дип әйткәннәр сәхнәдән, имеш, Әлфия Абзалованы Уфада күтәреп алып чыкканнар сәхнәдән. Сәхнәдән. Әстәгъфирулла. Нинди бит гайбәтләр бит ул. Шул кадәр шартлап үләрсең. Әйтсеннәр, Әлфия. Сөйләсеннәр. Җитәр бер вакыт диде. Телгә дә алучы булмаска может диде. Җитәр бер вакыт диде. Халкыбызның атаклы җырчысы Әлфия ханым Авзалова үзенә алмаш әзерләргә дә онытмый. Аның туган ягында, ватанында Актаныш төбәгендә һәр ел саен Әлфия Авзалова исемендә җырчылар конкурсы була тора. Менә узган елда, 2009 елда Әлфия Авзалова исемендәге җырчылар ярышында бик күп матур, талантлы хатын-кыз җырчылар пәйда булды. Конкурсантларны бүләкләүне башлыйбыз. Мамадыштан Гөлсирин Абдуллина. Актаныштан Рәзилә Галиева беренче урынны алды. Мин әгәр дә җырлый алмасам хәзер, ике кулсыз, ике күзсез дигән сүз. 160. Шулай әйтә. 160 диеп. Гел минем аптыратасы килә. Әлфия апа, менә сез кайбер вакытларда 50 ел дип әйтәсез, кайбердә 60 ел дисез. Менә мин хәзер шутлап чыгарыйм әле. Сез бит икенче сыйныфта җырлый башладыгыз. 8 яшегездән җырлый башладыгыз, әйеме? Әйе. Аннан соң агитбригадаларда бөтен илне әйләндегез. Болар бит инде сәхнәгә чыгу, бу бит инде хезмәт итү. Менә шуларны хисаплаганда сезнең рәсми стажыгыз 52 ел, ә рәсми булмаган стажы 67 ел саф чын стаж. Менә кайсы илдә бар? 67 ел сәхнәгә төшмичә бүген дә җырлый торган шундый хатын-кыз. СССРны, Россияне, Татарстанны аркылыга буйга кичкән, балаларын аякка бастырып тәрбияләгән, оныкларын үстергән, ятимнәрне үстергән, тәрбияләгән бөек ана Әлфия апа, әгәр инде хәзер үлсәм дә үкенмәм дип әйтә аласызмы? Минме? Әйе. Үлсәм, юк, үләсем килми. А что такое безобразие? Что такое? Бар, ашыга икән, бара торсын.